Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Уңған қолы һәм жылы йөрәкле волонтерлар. Солдатларны бүтінісін наступающий яңа ел белән құтлыйм. Исән сауына қайтсыннар, исән сау булсыннар. Түбәнкама фронт өчен төркеме 3нче ел хәрбиләргә булыша. Карны вакытында чист тартмаган өчен штраф салачаклар. Махсус комиссия рейдка чыкты. Декабрьнең иң салкын көне. Табигатьтә 99 еллык цикллар бар. Бу циклларда һава торышы әкренләп үзгәреп тора. Алда безне нинди һава торышы көтә? Спорт сөючеләрне көтеп калалар. Быел Түбәнкамада 5 ачык шугалык эшләячәк. Әкият илендә Рубах оешмасына йөрүче балалар өчен яңа ел бәйрәме узды. Түбәнкама фронт өчен волонтерлар төркеменә 3 ел тулды. Хәзер алар 600 кеше һәм һәр кайсы үзенчә ярдәм итә. Берәүләр уйыкбашлар, жилетлар бәйли, икенчеләр азык-төлек белән булыша. Акчалата ярдәм итүчеләр дә бар. Барысы да уртак җиңү хакына диләр. Уңган куллы һәм җылы йөрәкле волонтерлар белән безнең төшерү төркеме очрашты. 23 елдан бирле бу группага мине включи иткәннән соң тәүдә ләскәләр бәйләдем. Хәзер инде жилетларга күчтем. 80нче жилетымны бәйлим. Бәйләмәсәм, көнем зайыга узды дип сады Гөлнур Серикова. Түбәнкаманың кулыннан энә белән җеп төшкәне юк. Уңган шәһәрдәш хәрбиләрне җылы уйык башлар белән сөендерә. Эшне күңел җылысы кушып башкара. Дагаларыбызны кушып, һәрбер солдатның исән сау өйгә әйләнеп кайтуын, балалары, туганнары кырына, хатыннары кырына. Яңа ел белән котлыйбыз. Ошо 26нчы ел безне сугышлар бетеп, тынычлыкка чыксак, бик әйбәт булыр иде. Түбәнкама фронт өчен волонтерлар төркеме хәйрия эшен 2023 елдан бирле алып бара. Группаның аерым бүлмәсе юк, шуңа күрә кул эшләре белән өйдә шөгыльләнәләр. Берәүләр уйыкбашлар, жилетлар бәйлиләр, икенчеләр азык-төлек белән булышалар, акчалата ярдәм итүчеләр дә бар. Барысы да уртак җиңү хакына. Бүтін солдатларны бүтінісін наступающий яңа ел белән құтлыйм. Исән сауына қайтсыннар, исән сау булсыннар. Минем детский поликлиникада медсестра булып эшләдем. Анда мин үстергән солдатлар фамилияларын күрәм. Ап кайткан ниләрдән фамилияларын эзлим. Шул хәтле авыр, алар үзебезнекеләр. Оста куллы шәһәрдәшләр арасында якыннары махсус хәрби операциядә катнашучылар да бар. 3 ел эчендә Түбәнкама фронт өчен төркеме волонтерлары 4000-гә якын окоп шәмнәре ясаганнар. Солдатларга 1000-гә якын жилет һәм 2000-нән артык уйыкбаш тапшырганнар. Улья Нигъматуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Кышкы чорда кар күрәмәгән өчен 500 мең сумга кадәр штраф салачаклар. Бүген Түбәнкама районы башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Латыпов җитәкчелегендәге комиссия рейдка чыкты. Максатлары кар җыештыру сыйфатын тикшерү. Белгечләр шәһәрнең берничә коммерция объектлары территориясен карап чыктылар. Тәртип бозучыларга кисәтү ясалды. Административ техник инспекция идарәсендә белдерүенчә, мондый рейдлар көндә үткәрелә. Шуны истә тоту мөһим. Әгәр дә машина кар чистарту техникасына комачаулы икән, ул эвакуацияләнергә мөмкин, аның хуҗасын штраф көтә. Бүген декабрьнең иң салкын көне. Иртәнге якта термометр буганалары -27 градус күрсәтте. Төнлә 20 градус суык булачак дип фаразлый синоптиклар. Иртәгә көндез -11 градус көтелә. Ялларга бераз җылытачак, 6-8 градус салкын. Быел кыш нинди булыр? Халык синоптигы фаразын тыңлыйк. Табигатьтә 99 еллык цикллар бар. Бу циклларда һава торышы әкренләп үзгәреп тора.
Шушы циклларда, мәсәлән, 11 елдан соң якынча кабатлана, 99 елдан соң түгел кабатлана. Әйтәләр бит кышка шап җәй килә, җәйгә шап кыш килә дип. Менә шушы 11 ел цикллар белән бәйле ул. Кышка шап килә дә җәй, аннан соң үзгәреп, әкренләп үзгәреш була, шуннан соң җәйгә кыш иши башланыр. Быел да шул декабрьдә шундый тигез шатнамалык суык булмас ул. Декабрьдә суыклар булыр да, январь, февраль яңадан жылдырак, аннан соң хут суыгы керә, аннан соң февральнең ахырында, март башларында бераз булып алырга мөмкин суыклар. Менә минем фаразлар шундый. Быйыл Түбән Камада 5 ачык шугалык эшләячәк. Гаилә, нефтехимиклар һәм аттракционнар паркларында, Батыр спорт мәктәбе һәм Шинник спорт комплексы территорияләрендә. Шулай спорт сөючеләрне Нефтехим арена боз сарайында да көтеп калалар. Моннан тыш шәһәрдә 20 ишек алды хоккей корты кунакларны кабул итәргә әзер. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8-917 90 76 077. Җырлыйлар, бийләр, сәнгатьле итеп шигырь укыйлар. Рубах оешмасына йөрүче балалар өчен яңа ел бәйрәме узды. Түбән Кама районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илдар Рамазанов сәламәтлекләре чикле сабыйларга район башлыгы исеменнән котлау сүзләрен җиткерде һәм бүләкләр тапшырды. Бәйрәм кыш бабайсыз буламыни? Әкият геройларын күргәч, малайлар һәм кызлар нык сөенделәр. Тылсымчылар белән уйнап, биеп тә алдылар. Кыш бабай бул акциясе тәмамланырга санаулы көннәр калып бара. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең изге эштә катнашырга вакытыгыз әле бар. Уенчыклар, тәм-томнар, мәктәп кирәк-яраклары Химиклар проспектындагы 64А адресы буенча кабул ителә. Бүген тылсымчылар ролендә 77-нче балалар бакчасы коллективы. Алар хәйрия акциясендә елда катнаша. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.